Исәнмесез, игътибарыгызга сейшәмбе көн вакыйгаларын тәкъдим итәбез. Эфирда хәбәрләр программасы, студияда мин Адилә Бирханова. Район башлыгының оешма предприятие коллективлары авыл җирлекләре халкы белән очрашулары дәвам итә. Барысы 50дән артык халык җыены планлаштырылган. Җыелышларда ярты ел өчен һәр тармак эшчәнлегенә йомгак ясала, агымдагы елга бурычлар билгеләнә. Шундый җыеннарның берсендә район җитәкчелеге 35-нче квартал Воздвиженка, Карамалы һәм шәһәрнең үзәк өлешендә яшәүчеләр белән очрашты. 35-нче кварталда хәл итәсе нинди проблемалар бар? Воздвиженка, Карамалы бистәләрендә яшәүчеләрне нәрсә борчый? Шулар һәм башка мәсьәләләр хакында халык җыенында сөйләштеләр. Район башлыгы Зәйнең социаль-икътисади күрсәткечләре белән таныштырды. Эре җитештерү предприятиеләре эшчәнлеге хакында сөйләде. Соңгы ярты елда төзелгән объектларны әйтеп узды. Киләсе 6 елда башкарылачак эшләрне бәян итте. Җыелышта шәһәр башкарма комитет җитәкчесе Наталья Павлова да чыгыш ясады. Ул юлларны төзекләндерү, тротуарларны чистарту турында шәһәр яшьлеген кайгырту мәсьәләләренә аерым тукталды. Җәмәгать тәртибе оператив хәл турында полициянең участок уполномоченные Николай Комаров чыгыш ясады. Соңгы 7 айда гына зәйлеләр мошенниклар кармагына эләгеп 15 миллион сумнарын югалтканнар. Бу мәсьәләне район башлыгы аерым контрольгә алырга кушты. Район җитәкчелеге белән очрашуга килгән халык төрле хезмәт күрсәтүче оешма учреждение вәкилләренә борчыган сорауларын бирде. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Район җитәкчелеге Иске Зәй бистәсендә яшәүчеләрнең дә сорау гызырларын тыңлады. Җирлеккә хас булган мәсьәләләр турында сөйләштеләр. Бу хакта тулырак киләсе видео язмада. Район башлыгы Иске Зәй бистәсендә яшәүчеләр белән дә очрашты. Разыв Кәримов үз чыгышында районның социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре белән таныштырды. Эш шартлары, оешма предприятиеләрдәге хезмәт хаклары турында сөйләде. В прошлом году, к концу года, фактически где-то 15-20, а то и 25 человек были вакансии. Но несмотря на это, прислушались, приняли решение, в том числе даже сахарный завод повысил заработную плату на 48%. И сегодня все вакансии 100% во всех крупных предприятиях заполнены. Это здорово. И нашими людьми. Район башлыгы 8 сентябрьдә булачак мөһим вакыйга Дәүләт Советына депутатлар сайлау хакында да әйтеп узды. Шәһәр территориясын төзекләндерү, юл урам шелтәрен карап тоту, юл хәрәкәте иминлеге яшелләндерү буенча чаралар турында шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Наталья Павлова сөйләде. Микрорайондагы оператив хәл белән полициянең өлкән участок вәкаләтлесе Эдуард Әхмәдияров таныштырды. По итогам 7 месяцев 2024 года на территории Заинского муниципального района зарегистрировано 337 преступлений, аналогичный период прошлого года 336. Из которых больше половины приходится на преступления в IT-технологиях. Шәхси ярдәмче хуҗалыкларга дәүләт ярдәме күрсәтүнең гамәлдәге программалары хакында авыл хуҗалыгы идарәсе башлыгы Фәргат Камалиев чыгыш ясады. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Безнең заман геройлары бүгенге көндә бу исем аеруча әһәмияткә ия. Илебез бердән булып дошманга каршы көрәшкәндә бернигә карамыйча ватан сагына баскан. Тик батырларча һәлак булган Уртапәнәшә авылы егете Юрий Жаров хакында булыр киләсе сюжетыбыз. Отлично, пацан был. Отлично. Махсус хәрби операциядә һәлак булган Юрий Жаровның әтисе фотолар күрсәтә. Үзе күз яшьләрен тыеп тора алмый. Тыйнак, эшчән, кечкенәдән спортны үз иткән Юрий үз теләге белән СВОга китә. Контракты тәмамланып 22нче елда туган ягы Уртапәнәшегә кайта. Тантаналы төстә батырлык өчен медале белән бүләкләнә. Әтисенең үгетләүләренә карамыйча бергә көрәшкән дусларны калдыра алмыйм дип, яңадан сугыш кырына китәргә карар кыла. 100 раз говорил ему, может, Юра, говорю, хватит, может, Юра. Нет, пап, там, говорит, мои друзья, говорит, остались. Они, знаешь, как друзья, как братья. 2024 елның 5 июлендә хәрби бурычын үтәгәндә Юрий Жаров һәлак була. Якыннары, бергә уйнап үскән иптәшләре, авыл җирлеге башлыгы да аны яхшы яктан гына искә ала. Получилось так, что он по зову ни за деньгами, ни за славой, по зову сердца заключил, вот СВО объявили, заключил один из первых в районе контракт.
и уехал, значит, зачитать нашу родину. Әниләре үлгәч 4 баланы Анатолий Антонович бер үзе тәрбияләп үстерә. Әнисез калганда Юрий Гани бары 2 ай гына була. Бергә мунча да салалар, машина тракторында яңарталар, кечкенәдән, әтисе белән генә. Ә ул аны эшчән, батыр булырга өйрәтеп үстерә. Водил любую машину, возил. У него вот там другая машина была. Еще одну собрали. Урта пәнәшчеләрнең күңелендә кешелекле, көчле ир-ат булып истә калачак Юрий Жаров. Ватанны сакларга китүе дә чын ир икәнен күрсәтә. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зейдә күп фатирлы йортларны ремонтлау эше дәвам итә. Быел 9 кат торак милекчеләр ширкәте йортларында лифтларны алыштыралар. Яңа шәһәрнең 12-9 катлы йортында 36 лифт хезмәт күрсәтә. Шуларның 33-е яңартылган. Җиңү проспектының 1-26 йортындагы эш барышын безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Җиңү проспектындагы 1-26 күп фатирлы йортта лифт үзенең 25 еллык хезмәтен үтәгән. Хәзер яңаны урнаштыралар. 9 кат торак милекчеләр ширкәте быел да лифт җиһазларын алыштыру буенча федераль программага керде. Йорт 2 подъездлы. Бу җәйдә барлык лифтларны да алыштыралар. Монда лифт урнаштыру 28-дән башланды инде. Урнаштырдык, мына бу ишекләрне яңаларын алмаштырдык. Противовес алмаштырдык и кабинаны яңгысы. Бу лифтлар 25 елга каралган. Без 3 монтажник эшлибез. Подрядчылар эшкә июль ахырында керешкәннәр. Лифт җиһазларын алмаштыруга кагыйдә буенча 40 көн бирелә. Эш график буенча этаплап алып барыла. Ремонт эшләре тәмамланып, биредә яшәүчеләр октябрьдә яңа лифтта йөри башлаячаклар. 9 кат торак милекчеләр ширкәтендә барлыгы 12 йорт лифтлар белән җиһазландырылган. Киләсе елда Җиңү проспекты 1-28 йортында яшәүчеләр дә яңа лифтлы булачак. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Левый, правый, тыл, развернулся. Надо смотреть налево и направо. Инструктор учит контрактников, как надо передвигаться группами. Всего за 5 дней будущие бойцы должны освоить 3 направления. Это огневая, тактическая, специальная подготовка и медицина. По сути, это школа выживания для контрактников. Инструкторы делятся и житейским опытом, как разговаривать с мирным населением и почему нельзя бросать мусор. Обучение и боевое слаживание здесь, на специальном полигоне, проходит с утра до вечера. Основная часть инструкторов – действующие бойцы СВО или же ветераны боевых действий. Показываем наложение жгутов в красной зоне. У инструктора с позывным «Счастливчик» особая миссия. Он обучает бойцов медицинской помощи, объясняет все доступно, и контрактник из Тулы готов повторить манипуляции на манекене. Берем саму растворцем, открываем крышечку. Еще в одном кабинете контрактники учатся управлять дронами. Все остальные занятия на полигоне. Погодные условия для учений не имеют значения. Условия проживания для курсантов созданы намеренно, по-спартански суровые, чтобы понимали, на фронте комфорта нет. Все, что осталось от гражданской жизни – вкусная еда и гарантированный сон. Подъем в 6 утра, отбой в 23:00. Занятия проводятся по желанию и до отъезда на боевое слаживание. В медиа нашел, как бы написано, что по контракту, то есть он позвонил, пригласили, приехал, подписал. Приехал в Татарстан, потому что тут очень быстро подготавливаются документы для уезда уже в учебную часть туда, в зону специальной военной операции. Здесь прохожу курсы. Боец с позывным «Шах» приехал в Татарстан из Читы. Устроили условия подписания контракта. О курсах узнал в военкомате и решил себя испытать. Документы здесь куда быстрее оформляются. Подготовка, считай, я когда ехал сюда, я не знал, что подготовка будет. Считай, и подготовка есть, подготовка неплохая. Вообще все устраивает. И режим, и все приближено к боевым действиям. За 5 дней контрактники учатся работать в связке. Они готовые боевые единицы, говорят инструктора. Они понимают, для чего идут, поэтому курсы им только на пользу. Решил уехать на СВО, так как я уже устал наблюдать за этим. Решил тоже посодействовать, помочь своему народу. Наша задача максимально дать навыки, знания для того, чтобы в особых условиях они были готовы к нештатным ситуациям, смогли сохранить жизнь себе и своим товарищам. В Татарстане такие курсы можно пройти под Казанью и в Нижнекамске. Записаться контрактники могут в любом пункте военного сбора.
Эльвира Мустафина, Алина Камалиева, Фаниль Мухарлямов. Шуның белән сейшәмбегә әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булышам. Исән сау булыгыз.